Міне, беремді, әрімді сірінді, шулай ұқышлейбіз, май салабыз, зелін салабыз, тұз салабыз, суған салабыз, көбетіп суған салабыз біз. Сошны рақ болсын деп. Мұнда қыстыбай да башқа шапшырылы. Бірінші чиратта қамыры қалын. Дота ризықлары мүліковлер ғойласында миллиліктің сақлап қалушы. Түп ғырып ғады. Әмін апаға қызы Олия да ярдам етіп тұра. Уақыт болғанда пішірем. Бәліш пішірем, уақ бәліш. Губәдие, қыстыбай пішіребіз. Әне меретті де, қорта не меретті ауылда болғанда. Бәлікей шықта, қорта не меретті мені. Әмина Мөлікова тұмышы білен Башқұртстанның Стерлибаш районынан. Стерлитамақ мәдени ағарту училищесін тамамлау білен әнисі һәм бір туған апасы яшаған Ташкент шәһәренә көшіп китә. 20 ел яшадым. Әйе. Шунда кияуға шықтым инде бір мишәр егіті іләкті дә. Шуннан қолдан іш қындырмадық инде аны. Менә ике балабыз булды. Шуннан соң үш бөлмәле квартира бирделәр безгә. Шулай итеп, Юнус Абад деген районда яшадык без. Балаларны әзерәк үстергәч, халык филармониясына барып, анда Фуат абый җитәкче иде. Шунда барып, ондан инде үзем йөрдем, җырлап солист булдым инде. Шуннан балаларны да алып бардым шунда. Алар безнең бию ансамблендә икесе дә малаем да, кызым да бию ансамблендә биеп йөрделәр. Ләкин Үзбәкстанда бәхетле тормыш дәвамлы булмый. Ире бакый дөньяга иртә китә. 90-нчы елларда гаилә йөген үз җилкәсендә өстерәп барган Әминә Мөлекова кире Башкортстанга күчәргә мәҗбүр була. Русский в Рязань, татары в Казань, корейцы в Пхеньян, үзбекләр шутта калады диделәр. Шуннан соң шундый нәләр чыкты да инде, мен инде буларны, балаларны алдым да Башкортстанга кайтып киттек. Шуның өчен менә. Шуның өчен генә түгел, анда күп нәрсәләр булды. Сез ишетмәгәннәр дә булды. Соңра 2008 елда Әминә ханым балалары белән Алтайга күчә. Төп сәбәбе экология. Безнең истәрле тамактан соң һава ашады. Чөнки безнең истәр тамакта әйтә тыналып булмый анда. Противогаз белән йөрү кирәк. Химзаводы же. Ә монда бит инде килгәч мин дип тыналып йөрдем. Истәрле тамактан соң. Шуннан балалар белән сөйләштек тә монда киттек. Таулы Алтай шәһәрендә Әминә ханым йорт салып чыга. Үзе татар мәдәниятенә гашык кеше буларак биредә татарларны берләштереп тора. Алтайда ул ике баласы оныгы белән бергә яши. Кызы Алия балаларны биюгә өйрәтә. Буш вакытында кул эшләнмәләре ясый. Уйыншыклар ясыйм. Бәйлим үзем. Биш үзем ясыйм. Бу хобби гына инде әллә? Бу хобби әйе. Олияның кызы хәзер Новосибирскида белем ала, ләкин татарчасын гына онытып бара дип борчыла ул. Кызым аңлый ул, тоже бик сөйләшми, әз генә только. А так веш аңлый. Ялкаулар без, наверное. Ул Башкортстанда ул туып үсте, анда садикта йөргәндә ул нык әйбәт сөйләшкәне ул. А монда килгәч, уже монда веш русча сөйләшәләр балалар мәктәптә. Немножко забыла. Телен оттым. Әйе. Вот без идә сөйләшәбез. Тарша стараемся. Әмин апаның улы Марат Казанга күчәргә һәм татар кызына өйләнергә хыяллана. Менә син Казанга Татарстанда булдың әйме? Әйе, барып килдем бер мәртәбә. Ничек ошады, менә нәрсә ошады? Би ошады. Кала зур, матур, чиста. Кеше күп йөри. Татарлык кешеме бармы? Сизләрме? Ну, бик сизелмәй, обычно урысча сөйлиләр, но бер магазинга керсәң, татар теле ишетелә. Үзегез Казанда каласыгыз киләме? Яшисез киләме киләчәктә? Мен аушады, мен калыр идем. Шанс булса, тагын бер мәртәбә барып килермен. Алтайда татарларның киләчәген ничек күрәсез? Ничек дип әйтим инде, бөтен халыкның да киләчәге, ни әйтмешли, бик куркыныч дип уйлыйм. Күп сөйләмибез инде ул турыда. Кешеләр сизәләр инде. Сизүчеләр бик күп хәзер. Әмин апа, татар аш-сулары тагын да тәмлерәк пешсен өчен, без сезгә менә Татарстанда җитештерелгән шушы кукмара дигән табаны бүләк итәсебез килә. Рәхмәт зур итеп, рәхмәт. Менә мактаным әле, күрегез, миңа нинди бүләк бүләктә.
Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Айза Шаймарданов, Татарлар, Алтай.